Моторлықны көрсетейін дегенім сізге. Қызғанышқа қаршы бек көрмелі. Міне мұнан қарағанда бек мотор. Нәрсе деп айтасым келгені екінші бөлікте қазір батарея отырмаса. Базарға кетіп барғанда мен видео түсіргенде сөйлеген иманда базарда таджик малай енді 30-дан шыққан ма, неше яшта шул 30 яшта ма, 30-дан шыққандыр бәлки. Шул сөйлесіп кеткенік тіл хақында. Мен айтам, сізге оңайырақ, сіз міне мұнда біріншіден Таджикстанда тіліңізді сақлап қалдыңыз, ғұрып-ғадәтлеріне, диніне, бізде қызғанышқа қарсы Татарстанда алай түгел. Шынасы екіншіден енді міне сіз міне мұнда келіп көмек бірге тұрасыз, бір-біріңізге үйресіз қонаққа. Ол меңе зарлана башлады. Мен қазір шул көмек хақында әңгімені давам етіп аңлаттырмын. Ол нәрсе де зарлана башлады. Бізде де қызғанышқа қаршы де міне қазір таджиклар де бізде тілімізді білеміз де әлі. Шул болашақта келгендеріме шушында Татарстанға балаларымыз де білмей, біз міне ешмасам әтилеріміз біледі, әнилеріміз біледі, біз білеміз. Туған тіліне, таджик тілінде алар қызғанышқа қаршы білмейді. Қатта менім де әлі 3-ші сыныпта оқиды, қызым де телефоннан сөйлешеді, яртылай таджик сөздері білен, мен білен қатта сөйлешкенде де, әтесі білен де яртылай де, орыс сөздері қолданады. Мен сұрасам, нексен туған тілінде сөйлешме деп, әти мені ол сөздерді қатлаулы меңе де, ұнтам енді ол сөздеріне де таджик тілінде де мені. Міне аларға да шул келе башлады. Таджик халқына да енді бәлки өзбеклер кім біле, алар Татарстанда біраз татарлар білен сөйлесіп, татар телевидение аша татар тілін естіп бәлки шымарып, әзірек бізде бет татарлар уақытында шымарып бітті Өзбекстанда. Хатталар Таджикстанда таджикша сөйлесе. Мен әні бүгін бір яртылай шара ертіп айтқан ем, айтам, біздің бұл нендей ме айтам, көрініш. Біздің татарлар ме айтам, Таджикстанда татар тілінен башқа хатта таджик тілінде де сөйлесе. Сіз мені ме айтам, Татарстанға келіп, мұнда қызғанышқа қаршы татар тілін қолданасыз келмей, орысша сөйлесесіз. Нексіз шулай ме айтам, өзіңіз тұтасыз деп айттым енді. Енді алар анда сирек бірнеше сөз қолданған бола, бірнеше жүмле енді халләріншек тігілай бұлай деп. Мен алар білен Таджикстанда ғұмырыма 2 тапқыр болсам да, бір уақыт ярты күн болдым не барысы аларда. Екінші тапқыр 8-ші жылыны 2 атына болдым. Шуны қарамастан мен алар хақында китап yazып шығардым алар турынан. Біздің халықлар ғасырлар дәуіріндегі мөнәсәбәтләр хақында. Шунасын аларын менә неше кешеләр сәүдәгәрләрне язып шығардым, фотолары белән тормышын шул акча ясадым инде қолына кесе. Шул алар монда килеп инде өйрәнәсе килми, мен аларга инде турдан-тур битне айтам. Алар да инде менә хәзер килеп монда үзара үз телендә сөйләшәләр. Татар телен өйрәнәсе килмиләр, урысча өйрәнәләр инде үзенә калса, татар телен беләсе килмиләр. Мен айтам, сез бит біздің татар халқы жерінде мұнда. Нексіз, андағы сізде тұрған татарлар кебек түп халықтың тілін үйренмейсіз. Міне шул енді зарлана башлады бұл. Міне шул бізде балаларыбызда хатта білмей. Бізде болған мұнда ялқын ішлетірген мәктептер, хатта Азербайжан, Украин, Шуаш, түрлі милләтлердің мәктептер болған. Екшәмбі күн ішлетірген. Анда хатта Азербайжанны мен уақытына барғанда сөйлегенім. Сұқланып шул міне бізде Татарстанда, міне шәһәрләрдә анда мөдир тип саталайынды ялкынның директоры мәктәп имеш, алар милли мәктәбін хатта оқытушы, тағы оқытушы бірсі тілін үйрәтә, бірсі тарихын, әдәбиятын үйрәтәм. Шулай 3 кеше буладыр аларның ялкын мәктәбендә инде. Якшәмбі күн мәктәбі әйтмейм, чөнки якшәмбі күн ул теге воскресный школа дип инде элек булган теге бүтән дин әһелләре җыйналып бирганнар воскресный школа дип шуңа күрә.
Мен ялкыны мәктәбе дип атыйм инде шуны. Менә шуны әйтәсе килә. Алар безнең хәлгә төшә башладылар. Башта безнең ничәнче елларда мин әле очратканым берсе хөкем, баш хөкем булдымы? Айе, башта ул районның хөкеме булды, шәһәрнең баш хөкеме булып йөрдеме? Мин аны беләм. Ул шул татар, бер бертик татар мәктәбен тамамлаган вакытында. Икенчесе, монда бер хуҗалык җитештерү тергән бик зур инде хуҗалык бар иде. Хәзер дә эшләп тора ул. Пилмәннәр, колбасамы, сөтме, төрле сөтле ризыклар җитештереп торалар. Аның атасы белән вакытында мин танышып, ул мине тегеннән бер татар гәзитә минем турынан язуын укып, бигрәк тә хөрмәтләп башлаган. Шул мин аңа бер депутатлыкка чыкканда барып чыксам, ул миңа ярдәм итә алмыйм ди, сине ди. Үй сайын йөреп ди. Менә бу ди. Анда инде шул бистә Дикий дип та атыйлар инде. Хәзер Рябинушка дип атадылар. Шәһәрнең бер читендә инде. Шунда миңа менә ачуланма инде дип, мин йөри алмыйм дип, шунда миңа ул кызыл балык ашатты. Ул вакытта дефицит имел депутатлык чыкканда, ул вакытта беләсез инде 95 елны бик шундый дефицитлы сирәк пешерелгән балык ул. Шунда мин белән сыйлады шуның белән атасы. Соңыннан ан белән без депутат булгач йөрибез бер картлар йортында. Мин аңа әйтәм, таныштык та, мин әйтәм, мин инде мактанган булмасын, танылган журналист ди. Ул мине беләдер, ә мин аны йөзен белмидерим. Танышкач мин әйтәм, телефон белән телефон бирде мен аңа инде. Ул миңа бирде. Үйгә кайтсам, ул миңа шалтыратып ята. Без сез белән бер яктан таныш дим, әйтәм, кайсы яктан? Минем әтием белән сез дус ди. Ул шул теге кызыл балык каян килеп чыкканын аңладым инде. Шуның малайы директор. Ул да шул теге хөкем белән хөкем шуның рәисе булып, шәһәр хөкеменең рәисе. Шундан бергә бер татар мәктәптә укыган. Күрдегезме? Бер генә татар мәктәбе, ә ничә җитәкче тәрбияләнгән ана телендә. Азып китмәгәннәр, түрә булганнар. Бездә әле баш бухгалтер редакциядә әллә кем булып миңа әйтәдер. Әллә кем булып. Менә без укый алмадык инде. Урыс телендә укыдык. Татар телендә укыдык. Урыс телендә укый алмадык. Без шуңа күрә үсәлмәдек дип теге миңа карап, миңа гел әйтәдер. Мин уйлап торам. Анда син математика, бухгалтер, син мәсәлән, баш бухгалтер, син математиканы белсәң, анда не кирәк ул сиңа белергә урыс телен. Анда бит формулалар бәре ни? Татарча түгел бит, урысча. Халыкара инде алар. Шундый формулалар. Не кирәк ул сиңа анда урыс теле имеш. Без кеше булмадык. Әнә татар мәктәпләрендә укыганнар. Генераль директор булып берсе генераль мөдир инде. Икенчесе әнә тагы баш хөкем булып шәһәрдә. Шулай зур ниләргә, дәрәҗәләргә ия булганнар. Туган телендә. Инде менә 90-нчы елларда гүрләп китте ул татар мәктәпләре ачылып. Соңыннан инде беләсез инде ничек үзгәреш булды. Яңадан бераз бетә башлады. Хатта әйтәм бит, минем бер дусым шул Казаннан килгән министр образование дип атыйлар яны. Шуны янына җибәргән малайын. Теге барганда әйткән, абый, мин туган телендә укыйсым килә дип. Шуңа күрә аны татар гимназиясенә теге министр шәхси урнаштырды. Менә ничек татар мәктәпләре. Таҗикларда менә хәзер миңа зарланып ята менә. Юк дим мәсәлән. Бездә ди тел сакланмый, телебез дә битеп бара ди. Менә безнең яшьләр ди ана телендә сөйләшмиләр, урысча сөйләшәләр ди. Алар бара. Безне өметебезне агартмыйлар икән ди. Алар ди инде хәзер бүтән телдә тәрбияләнә, аларны укыталар ди. Шуңа күрә бу куркыныч тудыра дип
Миңа шулай зарланды бу адәм. Вот. Аны белмим, аны менә нәрсә җавап бирергә. Безнең инде бу хәлдә инде күптән элек, мәсәлән, мәктәпләр булмаса да, бер генә мәктәп булса, анда шуңа карамастан авылларда, мәсәлән, безнең халык авылда яшидер, анда татарча үзара сөйләшәләр, телне саклыйлар. Хәзер инде авыллар кызганычка каршы бетеп бара, шуңа күрә авыллар бетеп баргач инде тел дә бетеп бара инде. Хәзер инде анда-санда тик шәһәрдә берсе җәйкене әбисенә, бабасына барса, шунда әзрәк туган телендә сөйләшеп, практика алып, әзрәк ничек камилләштерә инде үзенең белемен туган телендә. Калганнары кызганычка каршы инде менә әбиләре китеп бара, бетеп бара, авыллар бетеп бара. Шуңа күрә әйтәсе килә. Белмим нинди юл, бәлки сез беләсездер, ничек безнең халыкка телен саклап калдырырга, гыйбадәтләрен сакларга, белмим. Бәлки бер фикерләр туса, мин 3нче бүлектә дәвам итермен. Хәзергә сезгә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кулымда катты суык батареяда утыра хәзер. Шуңа күрә әле хәзергә тамамлыйсым килә. Исән-сау торыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз.